Боднада Тожикстан башкаласы дүшәмбедә үтәчәк Шанхай хезмәттәшлек оешмасы саммит алдыннан Тожикстан белән ике яклы сөйләшүләр үткәрү өчен бирегә Иран президенты Хасан Рухани килде. Иран Тожикстанның 5нче иң зур сәүдә партнеры, әмма бу елның беренче яртысында Иран белән сәүдә 20%-ка кимегән. 12 сентябрьдә Рухани Русия президенты Владимир Путин һәм Кытай башлыгы Си Цзиньпин белән очраша. Пакистанның төньягындагы Бану шәһәрендә Вазиристан Асаба җирләреннән килгән качаклар үз йортларына кире кайту хукугын таләп итте. Анда июнь уртасында Талибанга каршы хәрби чаралар узу сәбәпле качып киткән 1 миллионга якын кешенең күбесе хәзер Бануда яши. Протест белдерүчеләр әгәр үз таләпләре үтәлмәсә Исламабадка барачакларын белдерде һәм Пешаварга баручы төп юлны япты. Пакистанның төньяк көнбатышындагы Пешавар шәһәрендә сәламәтлек саклау хезмәткәрләре эш хакын арттыруны таләп итеп урамнарга чыкты. Табиблар, әгәр хөкүмәт бер атна эчендә хезмәт хакын арттырмаса, хастаханәдә эшләүдән баш тарту белән янады. Бу ризасызлык җыеннары инде соңгы 3 ай дәвамында уздырылып килә. Әфганстан башкаласы Кабулга иминлек һәм сәяси бәйләнешләрнең киләчәге турында сөйләшер өчен Һиндстан тышкы эшләр министры Сушма Сварай килде. Һиндстанда май аендагы сайлауда премьер-министр Нарендра Моди ныклы җиңүгә ирешкәннән соң бу вазифага билгеләнгән Сварай Әфганстанга беренче мәртәбә килде. Бу елда НАТО көчләре китүгә бәйле рәвештә Әфганстан Һиндстаннан кораллар сорап мөрәҗәгать итеп килде. Әмма Һиндстан Пакистанның ачуын чыгарудан куркып мондый хезмәттәшлекне кичектерә килде. Кыргызстанның Чолпан ата күле буенда күчмә тормыш алып баручы кешеләр арасында дөнья ярышлары башланды. Бу чарага 18 илдән җыелган күчмә кешеләр традицион спорт төрләрендә яраша, күчмә тормыш рәвешен һәм мәдәниятен күрсәтә. Уеннарның берсе 9 коргыл, ягъни 9 сарык тизәге дип атала. Соңгы 20 елда Кыргызстанда яңадан популярлаша баручы бу уен чит илләрдә дә киңрәк таныла башлады. Казакстанның Калачы авылын соңгы 1 елда йоклый торган авыл дип атый башладылар. Галимнәр авыл халкының ни сәбәптән көтмәгәндә йоклап китүен, хәтер югалуын һәм саташа башлауын ачыкларга тырыша. Совет чорында биредән урланышлы уран җитештерелгән булган, әмма бу сәер хәлләрнең уран җитештерүгә бәйләнеше әлегә исбатланмаган.